Егетлер белән дуэт эшләп, мәгънәсен мин тапмыйм. Валлаһи минут айга карап, каралар керәләр. Концерт алдыннан 1 минут кала сугышасың. Син беләсең, син минем бөтен секретларны раскрываешка. Простой сорау кебек тоелса да, ул простой түгел. Мин мондый цифрлар ишеткәнем дә, күргәнем дә юк. Күбәләк. Сәлам дуслар, сезнең белән мин Айгөл Борханова һәм сез Килде китте шоуның яңа чыгарылышын карыйсыз. Бүген бездә кунакта шундый сикереп, биючи, шундый энергичный кеше Илнат Фархуллин. Сәлам, Илнат! Привет, сәлам. Син сикереп биючи дә эшкә мине бөтен син биючи дип аңлый бит яңа тамашачылар. Ну сикереп бии торган җырчы. Шулай дип әйтәме? Илнат Фархуллин. Автор башкаручы, күбәләк сүзе амбассадоры, татар халык ризыкларын пешерергә яратам, тормыш белән сыналып, сынмаган кеше, күңелле, гади, шаян. Син әле хәзер турлар, концертлар була, әйме? Шулар турында безгә сөйләп җибәр әле. Безнең яңа ел хәтле инде бик актив кына эшләдек. Ул гастрольләр регионнар иде, Себер, Урал, Башкортстан, Татарстанның шәһәрләре, Казан, Чаллы, Түбән Кама кебек без яңа аларны эшлибез. Яңа елдан соң безнең гыйнвар ае безнең өчен бәләкәй генә ял. Февраль, март, апрельдән яңадан безнең концертлар менә февральдән Татарстаннан башлыйбыз, Алла бирсәм. Ул Балташ, Кукмара, Әтнә, Арча, Саба, Теләше, Чистай, бу Татарстан районнары шәһәрләре. Мартта инде безнең шулай Казанда 2 концерт, ул Ленин исемендәге мәдәният сарае һәм Юдина. Бистәсен шулай икенче ел менә барабыз. Башкортстанга чыгып китәбез аннан соң. Алла бирсәм, анда бер 12-13 район шәһәрләре. Дуэтлар булыр микән? Минем белән әйме берәрсенә? Әйе. Яздырасың килмиме? Кем белән? Нинди вариантларың бар синең? Кем энергетика буенча, тавыш буенча туры килерлек кем? Фирдус Тимаев. Икегез бергә сикереп бирер идегез шунда. Мин дуэт дигәчтәге кызны күз алдыма китергән идем. Егетләр белән дуэт эшләп, мәгънәсен мин тапмыйм. Дуэт эшләргә әлегә теге кем белән эшләргә икән белмим. Булай планда бар, бәлкем берәр кайчан. Ярар, без көтеп калабыз. Ярар. Миңа калса без синең белән уенга күчәргә әзер. Мин сиңа кагыйдәләрне сөйләп китәм. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслекне әйтергә яки гамәл кылырга. Синең 2 подсказкаң бар. Беренчесе, дустыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин 2 дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Мин сорауларны да беләм инде. Бу январ ае минем гел тапшыруларга бай булды. Алар бер-берсенә охшаш булырга тиеш. Карарбыз. Мин берсенә дә дөрес җавап бирәсем килмәсә, без синең белән рәхәтләнеп, дөреслекне әйтәбез, рәхәтләнеп гамәл кылабыз. Күбәләк җыры клибының 15 секундында син кая карыйсың? Тауга, кырыйга, баянга, гитарага. Менә шундый сораулар булачак. 15 секундында. Әйе, бу клип турында сорау. Мен анда 2 кулны җәеп, артым белән басып торам, тауга карыйм. Дип уйлыйм. Шул җавапны алабыз. Шул җавапны алабыз. Но кырыйга да караган мөмкин. Анда бит мин хәтерләвдем. Ну, мин беренче әйберне әйтәм, тауга. Без синең белән җавап алдык. Һәм дөрес җавап? Син гитарага карыйсың. Шунма? Студия. Аңлашылды. Студия вакыты, әйе. Мин нишләргә тиеш? Хәзер җазага күчкәнче, мин синнән сорыйсым килә. Син ни өчен шулай еш карыйсың гитарага, я баянга, я менә шулай. Син инде менә шундый кызык име? Менә гитара. Булай да. Әйе, менә булай карыйсың син гашайдыр. Ну, гитара беренчеләрдән минем яраткан инструментларымның берсе. Һәм мин барлык җырларда үзем язган җыр бит. Мин язам гитара белән, күбесенчә. Гитарда яисә клавиатурада инде языла. Һәм
энергетика тоғышы бойынша Марсельдің энергетикасы Шамсуддинов легендар гитаристларымыздың бірсі, алар екеуіне бірсінің Сергей Тихонов болса, екіншісі Марсель Шамсуддинов. Татарстанда мен бүтін шундай дәрежеде ойнаушы гитаристларын білмеймді. Бәлкі менге де білмеймдір, ялықшамдар. Шуңа көрі гитара ол менің нешектір көңіліңе ятышлы. Ятышлы, Шуңа көрі біздің аның білән ол біріншікті ойлап тауылма, ол өзіне өзі келіп шығандай қарашылар. Есе Марсель меніменға келі, мен аң яна барам, ол концерт бойынша шолай. Ярар, мен бек шаты, что дөртінші гитараға қарап жырлағаныма деген еме. Біз сенің білен көшеміз жазаға, дүреслік, яке ғамәл, достар. Нәрсе сөйлейбіз? Дүреслік әйтәсің келеме, әлі ғамәл қыласың келеме? Қайсысының башлайбыз? Дүреслік. Демек мен дүреслік. Кәз сұрау берешекмін, һәм шуңа дұрыс жауап. Әгер де мен дұрыс жауап бермесем, бересім келмесе. Міне сенің совестінде қолайынды. Қолайым, Әмін ялғанларға яратмын. Шуан кіра сойлы біз ғамәл. Ярай. Мен сеңа қазір ғамәлге бір жаза деп етегенде берем. Жайлылардан башлайбыз. Сен қазір өзіңнің яқын кішіңе, яки дос кішіңе шылтыратып, оннан ұзын сөз әйтірге тиеш боласың. Ondan uzun söz ettirirge. Әйе, мен сеңа ол сөзіні әйтем. Әйе. Міне қазір мен қарайымда бір гіне тапқыр. Қатасыз әйтірге тырышып қарайым. Қанағатләндірілмәгенлігіңізден деген сөзіні әйтірге керек болашақ. Қанағатләндірілмәгенлігіңізден. Әйе. Қанағатләндірілмәгенлігіңізден. Әйе. Мен шалтыратам білесің кімге? Кімге? 12 тапқыр дүния чемпионы. 19 тапқыр Россия чемпионы, Европа чемпионы неше тапқыр екен білмеймін, қатырлап бітірмеймін. Енді бит көп. Татарша күреш бойынша легендар Раил Нургалиевқа шалтыратабыз. Раил Нургалиевқа шалтыратабыз. Мен Раил білән бірге өстім. Бүгінгі күнге қәтлі біз достлар, әйе. Мен громкидан сөйлешуге тиіш боламын. Әйте алыр ма екен? Қанағатләндірілмәгенлігіңізден. Әйе. Оланы 3 тапқыр айтып қараға мүмкін. Сен бір гіне тапқыр айтасың. Аңлашылды. Раил, сен громкий связьда мен тапшыруда ТНВ-да, шуңа күрә сені барлық тамашашылар да, һәм мындағы алып барышылар да тыңлай. Меңа жаза берділер, һәм шул жазаны біз сен біле өтәргә тиеш. Сеңа 3 попытка берілі. Ұзын сөзіне сен полностью әйтергә тиеш дұрыс етіп. Не сөзді? Қазір әйтем. Қанағатләндірілмәгенлігіңізден. Мен айтырға керек ма соны? Әйе, шуны айтырға тиешсің сен. Қанағатләндірілмәгенлігіңізден. Қанағатләндірілмәген... Бір попытка, 3 попыткың бар. Қанағатләндірілмәгенлігіңізден. Қанағатләндірілмәген... О, яңадан соңғы попытка болса екінші... Сен бір гіне тапқыр айта аласың. Сен енді 2 тапқыр айттың. Яңадан бір тапқыр. Айт шуны, Раил. Яңадан сен етер еді? Жоқ, мен айтырға ярамай уже. Яңадан айтып қасың. Қанағатләндірілмәгенлігіңізден. Міне сен неше мәртебе дүния чемпионы емем, мына что сөзді сен ятларға тиешсің, Раил. Раил, бек зор рахмет, сен почти әйбірні өтәдің. Бәлкі ештел бітмегендір. Мен ТНВ-да, мен сен білән собылашам, соңырақ шалтыратырмын. Сұрармын сізін берем. Әйді тоғын бірге шалтыратырын бір кішіге. Қанағатләндірілмәгенлігіңізден. Кімге шалтырата алабыз тағын? Мен түгі яқын достар, яртылаш орыс, яртылаш татар, шуңа көрі. Бәлкі... Давай бір... Мұнысы кім бұла? Бұл Гүліс деген достым. Гүліс, қайырлы күннер. Мен ТНВ каналымда, сен громкий связьда, шуңа көрі сен алып барышыларды, һәм тамашашыларды тыңлай. Меңа берділер жаза, меңа шалтыратырға қоштылар бірәр достыңа деп, шуңа көрі мен сені шалтыратам. Гүліс, мен сен қазір ұзын сөз айтам, сен шул ұзын сөзіне меңа әйтіп берге тиешсің. Иқтибар білән тыңналы, пожалуйста.
Тыңлайсыңмы? Қанағатландырылмәгәнлегегездән. Әйе. Менә шушы сүзне әйт әле. Ишетергә кирәк шушы сүзне. Әйт, миңа яңадан әйт. Канәгатьсез. Яңадан миңа бар тик 2 попытка бирәләр. Менә соңгы попытка. Игътибар белән тыңлап тор. Канәгатьләндерелмәгәнлегегездән. Канәгатьләндерелмәгәнлегегездән. Ура! Молодец. Рахмат. Рахмат бик зур. Ну, Әйттердек бит, Илнар. Беренчән ул бик күп еллар алып барышы булып эшли. Һәм инде бүгенге көндә шулай ук үзенең яңа җырларын чыгара. Шуңа күрә молодец малай. Молодец малай. Әйбәт сөйләшә, теле әйбәт әйләнә. Дип әйтсәк тә ялган булмас. Әйттердек, Аллага шөкер, без гамәлне кылдык. Күчәбез киләсе сорауга. 3 ел элек булган автосәяхәткә сәгать ничәдә кузгалдың? Видео буенча син анда видео яздырасың шулай итеп. Без менә шул сәгатьтә чыгабыз дип. 10-нчы яртымы, 11-нчы яртымы, 12-нчы яртымы яки төнге 1-нчы яртымы дип әйттең. Ялгышмасам. Бу Түбән Новгородка иде. Әйе. Заправкада идем. Шул видео микән? Әйе, шул видео. Анда заправкада бар дип әйтәсем килә. Әйе. Димәк, бу Димәк, бу 3-шедер, 23-30-да. Бәлкем ялгышадыр, или 3-шесе, или 4-шесе, но мин 3-шесенә биреп карыйм. 3-шесенә шанс берип карыйбыз. Җавапны алабызмы? Җавапны алабыз. Алдык. Дөрес җавап, дуслар. 11-нчы ярты дип әйтәсең. 11-нчы яртыда чыгып китәбез без хәзер дип. Так, мин нәрсә алырга тиеш? Гамәлме? Әйе. Син хәзер сөйләсәң инде дөреслекне. Әйдә, кызык булсын, дөреслекне сөйләбез. Әйдә, дөреслекне сөйләп, мин сиңа дөреслеккә сорау бирәм. Сине бер вакытны әйткәннәр иде нарцисс дип. Әлегә сүзләр дөрес микән? Син үзеңне нарцисс дип саныйсыңмы? Беренчән, әлеге сүзне мин нәрсә аңлатканын белмим. Чөнки мин авыл баласы, безне мәктәптә урыс телендә татарча укыттылар. Урыс телендә татарча укыттылар. Шуңа күрә, бәлкем ул комментарийларда булгандыр инде, төрле нәрсәләр язалар. Нарцисс нәрсә? Әйтеп китәмме? Нарцисс менә ул шундый кеше, ул үзен бик каты ярата. Менә мин шундый матур, менә мин шундый көчле, менә мин шундый молодец егет дип әйтә торган кеше ул. Менә үзен бик каты ярата. Көзгедән бик каты карый үзен. Үзе турында гына кайгырта. Юк. Беренчән кайгыртырга вакыт юк. Икенчедән, әле теге русча әйтсәк, более-менее кибетләргә йөри башладым 30-га җиткәч кенә. Үзенә карый башладым. Үзем карый башладым дип инде теге хотя бы нинди дә булса киемнәр ала башладым, әйме. Аңа кадәр тәҗрибә тупланды, тормыш тәҗрибәсе беренчедән, икенчедән сәнгать ягыннан килсәк тә инде җырлар, чөнки студиядан башны күтәрмичә 7 ел, 8 ел менә шунда инде синең хәзер уңышың, шуннан чыккан уңыш. Шулай дип әйтеп буладыр, күпмәр дәрәҗәдә һәм студия яткан кешегә нәрсә кием кирәк. Шулай бит инде. Футболка, шалбар шуның белән җиткән. Шортик. Шуңа күрә, ну, һәр кешенең үз фикере бар. Мин теге яратмыйм нитергә. Ул бит аның фикере. Ул, димәк, әгәр дә шулай дип уйлыйлар икән, һәрбер сүзгә игътибар итәргә тырышмыйм дә, әйе. Ә булай минем ниләр юк бик әз. Кемнәр булай инде ул? Хейтерлар? Хейтерлар минем теге күп түгел. Күп түгел. Барсы белән дә элемтәдә һәрбер тамашачым белән мин аларны подписчиктә дип әйтмим. Чөнки һәрберсе белән мин аралашам, үзем җавап бирәм шул ВКонтакте шелтәрендә, төрле социаль шелтәрләрдә безгә аралашуда. Мин аларга бик рәхмәтле. Ярый. Димәк, син үзеңне нарцисс дип санамыйсың инде. Юк.
Ярый. Біз дұрыслыққа жауап алдық, достар. Давам етеміз. Илнат, сеңа қазір болашақ мақсус сұрау. Сен бір интервьюда айтқан едің. Мен өзімнің командадағы кішілеріні барысын білем, жінтікләп білем деп. Әйме? Әйе. Әйе. Нәхәт дұрыс ма? Осы интервьюда екеніңі білмейм. Әйдәгіз. Бірсінде айттың енді. Бүйші Зилә Ғалимжанова. Этна қызы? Әйе. Сіз яқташылар? Әйе. Мен аның білән бірге ол шешек бейі түргіміне ердім. Біз аның білән бірге бейіп ердік. Бүйші Зилә Ғалимжанова түркіміңе қойшан келді. Барысы да 22 ел, барысы да сентябрь, қойсы күн екен 11, 12, 13, яки 14. Барысы да сентябрь айба? Әйе. Білем деп етті. Ну, бұл бетінде бек ауыр, бұл мұнда 11, 12, 13, 14. Бір ел, бір ай. Әйе. Мұнда ноғыт қына жауап бер алсам енді мен. Әйдегіз жауап беріп қарайым қазір. Сенің подсказкың бар әлі? Подсказка бар? Әйе. Сен шылтырата аласың? Зиляның өзінен шылтыратсам ол қатерлемешек. Менің ойлауымша. Екіншіден мені жұқлы деп білем. Уақыт Әйдегіз болсын бұл 14. 14 болсын. Әйе. Достар, біз жауап алдық, һәм түрі жауап. 13. 13. Чөнки білесің, мен нәрсе айттым. 10 сентябрь менің туған күн. Туған күн, әйе. Әйе. 10 сентябрь менің туған күн. 11 біріншікте бола алмайын туған күннен соң. 12-сі шулайық. Мұнда қаладыр, я 13, я 14. Сен өзіңе таған бір күн қалырдың, әйе. Яры, мен Зиләгә шықтым. Мәйтәм, сен қашан келдеген кен аның группасына деп сұраған едім. Ол айтам, міне 13 дей. Демек, сенен ашылырта аладыр, рәхәтләніп. Нәрсә сөйлесің келе инде хәзер? Амәл ме, ләдіріслік ме? Су іші баласың келе. Іші бал. Сенің нәрсә сөйлатасың келе? Дұрыслық мәлі ғамәл ме? Әйдә ғамәл. Әйдә ғамәл. Әйдә ғамәл. Қоя ол? Қоя ол. Ғамәл. Экранда болашақ қазір. Ғамәл ауышығыз әлі? Біз ғамәл сөйледік. Ғамәл міне сен ғаны инди. Сенға қазір жырларға керек болашақ. Тамақларыны шылатып алдық. Соны күрі жырлай алабыз инде қазір. Қызлар күлі жырын. Ләкин, мен анда сөздерін алмаштырдым. Һәм сеңа әлігі сөздерін алмаштырып, жырларға керек болашақ инде. Кеттік мін, достар? Кеттік. Сеңа экранда шығашақ. Бейіп тала аласың. Міне, тағы қарайсың гитарға. Музыканы әзірі ашыра керек үтіне. Бәйрәмнәрдә шатылық түйәп, қазылары келә. Бөлімәләргә құшақ-құшақ қауыры кірә. Һәм ұшырашып бізінің білән қара қаршы. Қазылары келә, қазылары келә, қазылары келә. Ола минут айға қарап, қаралар кірәлі. Сағыш кір, барған кіші ерегіне. Ләкин алсу тәпилері тішілей, тішілей. Қазылары елай, қазылары елай, қазылары елай. Бітті міне бұл. Ерте баштан жырлаған жоқ әлі. Міне, біз сені жырлаттық. Нешік сеңа менім сөздер? Соңғысы қазылар елай деген рифмаға тұры келмеді. Бұлай бәт.
Простите, но была иде. Бәлки сен менә шул версияны җырларга да концертта. Җырламыйсыңмы концертларда? Бәлкем. Все, мен сиңа сүзләрне җибәрәмен. Хорошо. Ярар. Килештек. Дуслар, гамәл кылдык, күчәбез. Киләсе сорауга. ВКонтакте социаль шелтәрендә Илнат Фархуллин дип язгач, ничә җыр килеп чыга? 224, 225, 226, 227. Нигә шулай чыга икән ВКонтакте шелтәрендә Илнат Фархуллин дип язгач, ничә җыр барлыкка килә? Менә анда кешеләр чыга, музыка дип язылып чыга, аннары соң группалар чыга. Монда аңлашылды инде, минем җырларда һәм башка кешегә җырларга язылган җырлар. Ну, мен булай тикшергәнем юк, давай. 2 булсын. 2 булсын. 225 булсын. 225 булсын. Без җавапны алдык, һәм дөрес җавап. Дөрес? Түгел. 24 тайм. 24, 224. Нигә генә? Бергә генә ашыгасың шул, әйе. Ялгышып барам. Әйе шул. Но чөнки мен гамәл кылырга яратам. Шулай менә, без синең белән гамәл кылабыз хәзер. Ярый, демәк син гамәл сөйләсең. Юк, дөреслекле булсын. Дөреслекле сөйләсең, ярар. Сиңа беләсеңме нәрсә эләкте? Сиңа эләкте сорау бакчасы. Сиңа мин хәзер күп сораулар бирәчәкмен. Һәм син аларга барысына да җавап бирергә тиеш. Әйдә менә әзер. Әзер. Киттек. Гүләт. Әлеге бакчадан беренче сорау. Синең очрашып йөргән кызың бар дип беләбез, әйме? Бу мөнәсәбәтләр ничек башланып китте? Сез кем турында әйтәсез? Синең йөргән кызың турында әйтәбез. Сез миңа булмаган әйберне шандырасызмы иде нәрсә? Юк. Кара, менә синең әйдәм мин сиңа доказательство әйтәм. Браслетны күрсәт әле син хар. Менә шул браслет. Әйе. Әйе. Һәм ул тагын бер кызда бар. Нәкъ шундый браслет. Һәм әлеге Беләсеңме, яра, мин җавап бирәм, алдаламыйм. Ничек башланып китте? Моннан 3 ел элек бик авыр ситуациядә мен сөйләгән бар һәр передача чакырган сайын, әйе. Шушы авыр ситуацияларда әле кеше миңа ярдәм итте. Ярдәм итте мораль дип әйтергә кирәк, чөнки ул вакытта бөтен кеше таралып бетте, бөтен сукачы бетте һәм шушыннан башланып китте безнең сөйләшү. Ниндидер сәнгатькә кагылышлы, җырларга кагылышлы, биюләргә кагылышлы менә шундый моментларда без аралаша башладык. Моннан 3 ел элек. Мин сине яратам дип кем беренче әйтте? Әллә әйтешмәдегезме әле? Син беләсең, син минем бөтен секретларны раскрываешь ха. Безгә шул кирәк бит инде. Менә сиңа сорау акчасы. Дөреслеккә әйтергә кирәк. Син үзең сөйлә. Мин дип уйлыйм. Син дип әйттең. Ярый. Аның белән бергә вакытны ничек үткәрергә яратасыз? Гастрольдә. Гастрольдә үткәрергә яратасыз вакытны. Анысы билгеле инде, менә эшләмәгәндә. Без бөтен җирдә дә бергә. Икәү. Шул гастрольдә дә яратасыз. Кино. Паркта йөрергә яратасыз. Юк, кино. Кино карарга яратасыз. Ярый. Бар микән шундый кино сезне менә берләштерә торган? Менә бу безнең кино дип әйтә торган. Бар бит әле җырлар башлай әйтәләр. Исемен әйтергә ярамыйдыр инде, ул теге төрле приложениялар бар бит инде. Шул приложениянең бер икесе нинди кинолар бар, барсында карап чыктык. Менә ничә икән сез киноманнар димәк. Киноманнар и менә бу гастрольләрдән соң, юлдан соң бер кая чыгасы килмәй. Өйдә генә ятасыз. Өйдә генә ял итәсе килә. Шуңа күрә кушып куясың да карыйсың. Ниндидер айырып әйтә алмыйм, чөнки алар күп ниндидер киноны. Хәзер менә шундый четерекле сорау. Әйткәләшеп алганнан соң сәхнәгә берни дә булмаганда чыкканыгыз булдымы? Ансы профессионализмга керә инде. Демәк булмады дип әйтәсең. Булмады дип әйтәсең. Юк. Нәрсә булмады? Ничек эшлисең син шул эшләргә тиеш. Сезнең мөнәсәбәтләрегез, сезнең эшегезгә томашаланмый. Юк, сәхнәдән дә әйбер юк. Ярар. Шундый моментлар булганы бар, ул элегрәк концерт алдыннан 1 минут кала сугышасың. Юк, мин теге аның белән дип әйтмәйм. Ансамбльләрдә эшләдем бит инде, төркемнәрдә эшләдем. Чыкканда все, син 2 сәгать ярымны эшләргә тиеш, ничек бара. Елмайып, аннары чыгасың, яңадан сугышасың.
Ярар. Менә минем сорауларым шуның белән бетте. Шушы булдымы сорау? Бетте. Сөйлесең килсә тагын да сөйлә. Рәхәтләнеп әле сөйләмим дип әйтеп утырган идең. Бүтән минем серләремне ачасыз дип. Я, кызык әйбер. Кызык эшләгәнсең. Нәрсә? Сорауларым бит. Без синең белән сөйләмчек килешә кычабыз. Берсенә дә ошамаган сораулар. Әйе шул. Менә шунда килдек китте шул. Биттеме шул белән? Юк инде бетмәде. Киләсе торган күчәбез. Всё, ура. Тагын бер сорау сиңа. Син аны әлбәттә белмисең инде аңа җавапны. Forbes ё сайты мәгълүматлары буенча Рәсәйдә Илнат исемле ничә кеше бар? 76, 66, 56, 46. Менә шунда сайт бар икән, исемнәрне белә торам. Мин бер генә әйтә алам. Мин мондый цифрлар ишеткәнем дә, күргәнем дә юк. Чөнки мин Дөнья йөзендә үзем генә. Юк, алай дип әйтмәм. Без 3 кешене беләм, үзем белән 3 кеше. Һәм узган елны 2 балага Илнат дип куштылар, яздылар честь меня дип. 5 балалар. И быел тагын берсе фото җибәрде. Илнат дип куштык дип әймә. Менә 6 кешене беләм мин. Минемчә бу 6 кеше. Бардың барысында 6 дигән санда бар. 6 диме? Монда 66 бар. Монда шуны сайлап карага. Бәлки. Ну булсын, яра 56. Белмим, үзеңә кара. 46 нәрсә ди? Не знаю. 66. Бәлки. Да, 56. 56 булсын? Тегәл шулай белсәңме? Ну мен 46 дип уйлыйм. Ну сөйләм 56-ны. Ярар. Без хәзер элеккеге тәҗрибәгә карап инде -1 дип сөйләмәм. Җавап алдык дуслар һәм дөрес җавап. Дөрес? Дөрес! 56 юкты. 56 кеше. Рәсәйдә бу, бөтен Рәсәй буенча. Илнат дигәнме? Әйе. Якынча шуның кадәр кеше исем бар. Forbes. Әйе. Мен шул дөрес әйтмәй. Шулаймы? Сез әз дип уйлыйсыз. Сез үзегез тикшердегезме? Илнат. Ул кайда яшәгән? Юк, анда ничек дип язылмаган. Каялар яшиләр икән язылмаган. Дөрес цифр туга. Без бары тик 6 гына. Сез бары тик 6 гына. Синең информацияга без ышанабыз. Хәзер Forbes'ка язырга кирәк булачак инде безгә Илнат исемле кеше, без 6 гына дип әйтте. Сез ялганлыйсыз дип әйтергә кирәк. Минем исем әйберләрдә дә юк. Теге. Исемлек әйберләрендә дә, электрон вариантларда да, китап вариантларында да юк. Менә сиңа. Әне син беләсеңме синең исемең? Күбәләк. Так, bilmem просто. Күбәләк. Вот так, да? Кстати, Крынова, вообще смешно икән, мен шулай эшләмәдем. Син матурак эшлисең инде, һәм матурак җырлыйсың миннән. Шуңа күрә сиңа килешә. Миша елгасының озынлыгы күпме? 203 километр, 204 километр, 205 километр, 206 километр. Миша елгасы сиңа бик якын елгадыр. Синең баглашагың анда үткән. Шул якларда дип әйтәм инде, Саба якларында. Я, Илнат, нәрсә дип җавап бирәбез? Нигә син бергә генә соң 2005? Шунда бит кызыгы. 204, 205. Нә сез белмәсен өчен, минем кунакларым белмәсен өчен. 204. 204 дип уйлыйсың? Әйе. Шулай әз дип уйлыйсыңмы? Бәлки 206-дыр ул, бәлки 204. 204 дип уйлыйм. 205-дер ул. Алай дип уйламасың. Юкмы? Әйе, ялгышасың. Димәк 205. 205. 205-не алабызмы? Син бутыйсыңмы? 205-не аласыңмы? Мен сиңа булышраган әтеле. 204-не алам. Шулай уйлыйсың индеме? Әйе. Ку-ку-ку-бала. Әйдә. 204-не алды да Илнат һәм дөрес җавап бирде. Дөрес? Дөрес. Шынмы?
Илнат, біз сенің білен келештік. Сен дұрыс жауап бермейсің. Һәм біз сенің білен дүлісік, яке ғамәл қылабыз бет. Ғамәлін потом 204 дұрыс жауап. Шул хөрмәткә. Су ішіп қоябыз. Достар, көшәбіз келесі сұрауға. Дұрыслықты айтуымыз, ғамәлді қалмайбыз. Ютубтаға қызлар күлә шортсында. Сенде неше бизәнгіш бар? Бизәнгешкә нәрсә керә? Бизәнгешкә керә, мәсәлән, муенсалар, алкалар, йөзекләр и так далее. Әйе. Әйе. Җаваплар 4, 5, 6, 7. Булсын 5, 2. Илнат. Дөрес. Икенче. Дөрес җавап. 5. 5. Синең беләзек, монда муенса, монда шылбыр, һәм тагын бер беләзек бар иде. Дөресме? Дөрес. Мин башкача шутлаганым. Шулаймы? Ничек шутлаганың? 2 беләзек. Әйе, аны һаман бар инде. Цепочка һәм караны. Монда әле штанда бар иде синең. Мин инде шорт икән белмиш. Монда 1, 2, 3 һәм 4. Монда 2 синең муенса иде. Әйе. Шуның белән бишәү килеп чыга инде. Илнат. Илнат, дөрес җавап бирдең. Илнат, дөрес җавап бирдең. Менә бит син иҗат кешесе. Әйме? Җырлар язасың да, син җырлыйсың да инде. Әгәр дә җырчы булмасаң, кем булыр идең? Авылда каласың, килергәме синең? Ничек уйлыйсың? Ой, ул дөресен әйткәндә ул простой сорау кебек тоелса да, ул простой түгел. Монда мин уйлыйм, энергетик ягыннан карарга кирәк инде. Энергия кайсы якка күбрәк үзен җайлаштыра алыр, кайсыны? Шуның белән юнәлешкә барыр иде. Ну, минем уйлавымча, белмим, алай итеп яратып эшләгән эш булыр микән? Сәнгать кебек. Аллаһ Тәгаләдән әз генә булса да әйбер бирелгән. Сәләт, талант дип әйтгәндә, уланы булай гына бирмәй, уланы синең үзең өчен генә бирмәй бит инде. Һәрбер әйберне ул сәнгатькә карасак тагын, төзүчеләрнекен карасак тагын әйме. Яисә башка сфераны карасак тагын ул, димәк, син әлеге сәләтне дөньяга ничектер кирәкле рәвештә таратырга тиешсең, җиткерә белергә тиешсең, әйме? Тамашачы, халык нинди дә булса, минем чиракта инде энергия туклап, яхшы кәеф белән кайтып һәм әлеге энергетика яхшы кәеф инде аңа яшәргә көч бирерлек итсен өчен җиңелрәк яшәеш рәвеше алып барыр өчен инде әйтергә кирәк. Начар уйлардан арынып. Әгәр дә халыкның тамашачына мин ничәдер процентын булса да шушы әйберне җиткерә алам икән, мин дә Аллаһ Тәгалә рәхмәтле, тулы бөтен көчне һәрбер концертта энергетиканы булган көчебезне бирергә тырышабыз. Бик зур рәхмәт тамашачыларга, концертларга безнең белән булганыгыз өчен. Һәм инде киләсе көннәрдә шулай күрешеп торырга насыйп итсен. Сезгә дә уңышлар телим. Бик яхшы тапшыру, нестандартный сораулар, оригинальный сораулар. Шул вакытта ничектер булай итеп кирип тә аласыз, шунда ниндидер ниләрне тартып чыгаручы информацияны. Эшлибез инде. Тапшыру ахырына якынлашса да, безнең әле ул бетмәде тапшыру. Бетмәдем. Бүләгем бар. Әйе. Менә шундый матур кәнәфиләргә карап, безнең тапшыруыбызны исегезгә алыгыз. Матур бер бизәгеш булсын өегезгә. Зур рәхмәт, тапшыру кайчан чыга? Тапшыру чыга февральдә. Менә шу февральдә шушы кресло отырып, мен әлеге тапшыруны карашакмын. Мин сөйләм битме? Әлбәттә. Кәнәфи. Зур рәхмәт сезгә. ТВ. Сиңа бик зур рәхмәт инде килгәнең өчен, вакыт табып килгәнең өчен, безнең белән әлеге
ял көнен үткәргәнең өчен һәм инде сиңа уңышлар теләп калабыз концертларыңа. Киләбез, дуслар, мин дә киләм, сез дә килегез. Хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм дуслар, Шаян ТВ YouTube каналына язылыгыз, безнең белән калыгыз. Ә без сезнең белән саубуллашабыз. Безгә бүген килде һәм китте Илнат Фархуллин.